Хайырлы иртә Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов. 4 сәгатьлек психологик тест, спорт нормативлары. Казанда оборона министрлыгының югары уку йортларына керергә теләүчеләрнең сынаулары бара. Гадәти булмаган имтиханнар турында киләсе сюжетта. Гәүдәне йөз тотып, турникта кимендә 20 тапкыр күтәрелергә кирәк. Хәрби уку йортларына укырга керергә теләүчеләргә таләпләр каты. Кагыйдәләрне илнең оборона министрлыгы билгеләгән. В процессе обучения у меня... Башлангыч сыйныфта кадет мәктәбендә укыдым, өйрәндем. Бу эшне дәвам итәргә булдым. Булачак танкистлар, элемтәчеләр, десантчылар хәрби училищега керү өчен имтиханнарда күп балл җыюдан тыш физик яктан да яхшы әзерлектә булырга тиешләр. Моңа кадәр спорт нормативларын уку йортларының үзләрендә тапшыралар иде. Ковид үзгәрешләр керткән. Было принято решение выездными комиссиями. Күчмә комиссияләр тарафыннан имтиханнарны урыннарда кабул итү турында карар кабул ителде. Татарстаннан 1000 егет һәм кыз барлык төрдәге, шулай ук айрым төр гаскәрләрнең 35 хәрби оешмасына сайлап алына. Арада 150 яшь армияче дә бар. Я собираюсь поступать в Рязанское гвардейское высшее воздушное десантное командное училище. Мин Рязан десант училищесына укырга керергә булдым. Безнең гаиләдә ул абруйлы. Абыем шунда укыды. Конкурстан узучыларны кабул итү 21 июльдә башлана. Сүз уңаеннан физик сынаулардан тыш абитуриентларны психологик яктан да сыныйлар. Берничә сәгать эчендә якынча 1000 төрле сорауга җавап бирергә кирәк. Азилә Батырханова, Вадим Струминский, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Дәүләт советы депутатлары балаларның җәйге лагерь ялын контрольдә тота. Халык сайлаучылары республика президенты кушуы буенча балаларның яшәү, туклану шартларын, нинди чаралар оештырылуын тикшерә. Парламентның социаль сәясәт комитеты рәисе Светлана Захарова да шәһәр яны лагерьләрендә булды. Чайка лагерында 270 бала исәпләнә. 10 отрядта спорт һәм иҗат белән шөгыльләнүче балалар ял итә. Үз идарә оештырганнар, үз президентларын, парламентны, министрларын билгеләгәннәр. Чайка лагерында 270 бала исәпләнә. 10 отрядта спорт һәм иҗат белән шөгыльләнүче балалар ял итә. Үз идарә оештырганнар, үз президентларын, парламентны, министрларын билгеләгәннәр. Әйтик, безнең сәламәтлек саклау министры палаталарның чисталыгын, экология министры территорияны тикшерә, чүп-чар булмаска тиеш. Мәгълүмат министры исә лагерь тормышы турында хәбәрдар җыя. Лагерь территориясендә спорт мәйданчыклары, бассейн, декор корпуслары бар, кайнар салкын су белән тәэмин ителгән. Нравится вам в лагере? Да, очень нравится. Нравится очень, да. Сколько? Не скучно? Нет. А? Нет. Все хорошо? Кормят как? Отлично. Хватает? Ашхана белән азык-төлек блогы инспекторларның аерым игътибарында булды. Һәр деталь, продуктларның ничек саклануына, ничек менюны формалаштыруга игътибар иттеләр. Балаларны көнгә 5 тапкыр тупландыру оештырылган. Мне больше всего нравится, когда нас кормят на обеде, там дают вкусный суп, и сегодня давали еще вкусную гречку. Нравится полдник, потому что там дают йогурты, ряженку, кефир, и еще фрукты дают. Күршедәге пионер балалар сәламәтләндерү лагерында да ашханәдәге тәртипнең торышын карадылар. Тупланган вакытта балалар арасында дистанция саклануга аерым игътибар иттеләр. Роспотребнадзор таләпләренең үтәлешен тикшерделәр. Каких-то у них нареканий, предложений нет, но ряд замечаний были у нас по... Балалар тукланудан канәгать, шикаятьләр, тәкъдимнәр юк. Продуктларны сайлаганда башта тәкъдимнәр булган, аларны исәпкә алып, хәлне җайга салганнар. Депутатлар лагерьларны тикшерү, җитешсезлекләрне бетерү максатыннан мондый рейдларны дәвам итә. Август аенда чираттагы тикшерүләр уза. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Фторов, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары. Кыры эссе көннәрдә су кондызлары активлык күрсәтә. Тукай районындагы Росинка бакчачылык ширкәтендә моңа үз күзләре белән инандылар. Быел ширкәт янындагы елга саеккан. Бакчачылар моңа суда үзләренчә плотина кырып оялар ясаган кондызларны гаепли. Алар судагы кырылмаларны җимерергә мәҗбүр булган. Теманың дәвамы киләсе сюжетта. Көннәрнең гаять коры торуы нәтиҗәсендә елгада су бөтенләй саеккан. Болай да сусызлыкка интеккән бакчачылар моңа су кондызлары гаепле дип саный. Алар елгада плотина корып үзләренә оя ясаганнар. Бакчачылар өмә ясап шушы ояларны туздырганнар.
Надо воды, Коры чакта су бик кирәк, ә елгада ул бетеп бара. Кондызлар ясалган плотина көннән-көн зурайды. Ул минем биеклеккә кадәр җитте. Без чарасызлыктан бу ояларны җимерергә мәҗбүр булдык. Şirket рәисе кондызларның кууда катнашмадым дисә дә, безгә бу аның урнашкан урынын күрсәтте. Вам не жалко людей, которые бабки, деды мучились, вкладывали деньги, труд вкладывали, и придут, урожай засохнул, и ничего не соберут. Этого не жалко? Халык инициативасы экология хәрәкәте биоресурслар буенча комитетка плотиналарның җимерелүен күрсәтеп видео язма җибәргән. Сама по себе постановка. Бакчачылар плотиналарны үз белдекләре белән законсыз җимергәннәр. Моның өчен закон каршында җавап торырга тиешләр. Бу аны җимерү теләгән барысы да хупламаган. Кайберәүләр моның законсыз булуы, штрафка тартылу мөмкинлеген дә искәрткән. Әлегә кадәр кайберәүләр кондызларга китергән хилафлык өчен җавап тотарга кирәк дип саный. Елгада су саегуда кондызларны гына гаепләргә кирәкми. Эссе коры көннәрдә су бетү бер дә гаҗәп түгел. Яңгырлар да юк. Суны каян гына җиткерергә соң? Бакчачыларга суны атнага берничә тапкыр иртән һәм кичен генә бирәләр, ә ул барлык участокларга да җитми. Проблеманы шуннан эзләргә кирәктер бәлки. Алия Галиуллина, Руслан Бикмөхәммәтов, Чаллы, Татарстан яңалыклары. Милләтнең көче аның тамырларында, ә милләт тамырын гаиләләр тәшкил итә. Нәкъ менә гаиләләр ныклыгын кайгыртып Горький Әмәт урманы паркында яшь гаиләләр өчен Ярат фестивале үткәрелә. Татарстанның Яшьләр эшләре министрлыгы тарафыннан оештырылган әлеге фестиваль якшәмбе 11 июль көнне уздырыла. Социаль проектлар һәм һөнәри камилләшү бүлеге җитәкчесе Анна Гәрәева белдерүенчә, яшь гаиләләргә фестивальдә катнашу өчен mamapati.ru сайтында анкетаны тутырып, электрон чакыру алырга кирәк. Фестивальдә гадәти уеннар һәм остаханәләр форматыннан тыш гаиләләр һәм йөкле ханымнар, сабыйлар өчен аерым чаралар да планлаштырылган дип белдерде фестивальне оештыручылар. Шулай ук коляскалар парады, гаилә костюмнары бәйгесендә катнашу мөмкинлеге бар. Бүтін яш гаиләләрне 11 июль көнне, якшәмбе, ял көнне безне фестивальгә чакырабыз. Ул Казанда Горькинско-Аметьевский паркында узачак. Сәгать 11-дән башлап 19-га кадәр біз сезне бик көтеп калабыз. Казанда танылган табиб Камил Зиятдиновның истәлеге мәңгеләштерелә. Шимбә 10 июль көнне иртәнге сәгать 11-дә мемориаль такта ачу тантанасы була. Истәлек тактасы 18 номерлы шәһәр клиник хастаханәсе диварына урнаштырыла. Әлеге бинада Фидакар Белгеч баш табиб булып эшләгән. 1994 елдан 2007 елга кадәр Камил Зиятдинов Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгын җитәкләде. Бу тармак өчен иң катлаулы чор иде. Кыенлыкларга карамастан, ул һөнәри даирәне дә, матди-техник базаны да көчәйтә алды. Аның җитәкчелегендә республикада 300-дән артык яңа сәламәтлек саклау учреждениесе файдалануга тапшырылды. Камил Зиятдинов аналар һәм балалар сәламәтлеген ныгытуга, яман шиш, йөрәк авыруларын дәвалауга аерым игътибар бирде. Буа районында туып үскән Белгеч халыкара дәрәҗәдә дә танылды. Ул 250 фәнни хезмәт авторы. Аның фәнни мирасын хәзер җир шарының төрле почмакларында табиблар куллана. Мөршидә Җихан, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Буа районының Яңа Шәймырза авылына 300 ел, шул уңайдан 10 июль авыл бәйрәме була. Әлеге торак пунктның бай тарихы Татарстан һәм илебез тарихы белән тыгыз бәйләнгән. Авыл хуҗалыгы тармагы үсешенә зур өлеш керткән фәннәр докторлары Марс Алиев белән Фарук Идиатуллин да шушы авылдан. Яңа Шәймырзада туып үскән күп кенә кешеләр югары белем алып, зур агросәнәгать предприятиеләрендә эшли. Бер кайчанда туган төбәкләрен онытмыйлар. Аларның ярдәме, тырышлыгы белән авыл гел үсештә. Бәйрәмгә барлык теләүчеләрне чакыралар, тантана өйлә намазыннан соң башлана. Шермешән районының тагын бер авылы тарихлы булды. Әмир авылының 220 еллык үткәнен кулашлаган яңа китап дөнья күрде. Китапны тәкъдир итү кичәсе бүген Әмир авылында була. Китапның авторы төбәкче, журналист, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Кыямов. Мәңге яшә Әмирем дип аталган фәнни популяр хезмәт 912 битле. Китап Әмир авылының атаклы эшмәкәр иганәчеләре Фазыл белән Миндар Әгләмовлар ярдәме белән дөнья күрде. Басма Россиянең 10 архив материалы һәм аксакалларның җанлы хатирәләренә, матбугат материалларына нигезләнә. Ул 13 бүлектән тора.
Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов сезнең белән сау буллашам. Киләсе атнада Татарстан яңалыклары белән сезне минем коллегам Гөлназ Ибраһимова таныштырыр. Хөрмәтле телевизор караучылар, үзегезне һәм якыннарыгызны саклау максатыннан коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Исән-имин булыгыз.